Мектепте үзіме орын таба алмайдым. Ялғыздықны бик еш хис итәм. Әбилер гел ял иттиләр инде. Лейным белән сөйләшкән дә юк бит. Планлаштырасың, эшлисең ди. Минемчә килеп чыкмый. Фанат белән тормыш корып булмый. Мәскәүдә ул яктан җиңелрәк бөтен секретларны беләсез. Өйләнергә әзерме син? Ну, ничек дiyem? Yoksa nam seni künde tünde Söymesen de şakır yüreğine Сәлем, дуслар, сезнең белән мин Айгөл Борһанова һәм сез Килде китте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бездә бүген кунакта, YouTube'та үзенең иҗат юлын башлаган авыл егете инде хәзер Рәсәйдә генә түгел, дөньяда популяр булган кеше, артист, хижны музыканты, YouTube каналы алып баручысы Раил Арсланов. Сәлем, Раил. Сәлем. Ничек хәлләрең? Барысы да яхшы? Раил Арсланов иҗат юлын YouTube'та башлаган. Күп төрле уен коралларында үзлегеннән уйнарга өйрәнгән сәләтле җырчы. Үз кеше, ялгызлыкны ярата. Сукыяр йолдызлыгында туган. Нинди планнар бар? Планнар зур инде. Хәзер менә көзге тур башлана. Рәсәй буенча концертлар була. Бу концертларны инде җәйдән билгеләп килдек. Реклама ясадык күп иттереп, шуңа күрә бик күп кешене көтеп алабыз. Яңа җырлар чыкты. Бу елны соңгы җыр дисәк була инде. Менә 2 татар телендә беренче җырларым чыкты. Яшиде йөрәкләр, яшниде йөрәкләр Яшьлегемнән булган моңнар тулы мәхәббәт Һәм рус телендәге «Так высоко» дигән бер җыр булды августта. Зур клип төшердек. Шуңа күрә иҗатта барсы да яхшы, эшләр гөрли. Тормыш бара. Шулай барсын, иҗатта кайнап кына яшәргә насыйп итсен. Инде менә бу популярлыгың турында да бераз гына сөйләшеп китик, безнең уеныбызның башында. Рәсәй күләм популяр булу синең өчен ничек ул? Синең җырың ТНТ сериалында да булды әйме? А вот моя новая песня, она же красивая. Я хочу, чтобы ее услышало много людей. Целую, мам. Не уснуть, если в голове такие планы снова в путь. Нарасың инде син Музловта булдың, кунак булдың. Гомумән, менә ничек тоела ул? Ул бит менә син авыл егете идең. Син гап-гади авыл егете. Сине беркем дә белмәде. Хәзер 15 ел үтте, әйме? 15 елдан соң син Йолдыз. Ничек ул? Ну, эшләр тәккә булмады дисәк була. Шуңа күрә үземне лаеклы булдым дисәм дә була. Рәхәт инде ул. Концертлар җыела Рәсәйнең шәһәрләрендә, Казанда гына түгел. Кешеләр таный, кешеләр белән белмим, аралашырга да җиңелрәк ул яктан. Үзләре килә, үзләре сөйләшә, шуңа күрә мин кешегә ачык ул яктан. Менә белмим, ничектер сәер дә бер яктан. Кай вакыт күп булып китә дә тоела. Танаган вакытлар Казанда бик нык таныйлар. Сәерсенәсең бераз әйме? Чөнки мин кай вакыт үз эш белән барам, үз фикерләремне уйлап, анда бер җыр язып, кеше таный, фотога төшә, комачаулый кай вакытта, андый вакытларда була. Ну, безнең кайф бит үзгәреп тора. Кай вакыт син ачык, кешеләргә кай вакыт ябыласың, үзенең теге авырлыклары белән, проблемалар белән. Мәскәүдә ул яктан җиңелрәк, чөнки кеше күнеккән инде төрле артистларга, йолдызларга, анда булай шатмын. Ярый, мен калса синең тормышың турында, синең иҗатың турында без әле тагын алда сөйләшербез. Мен калса без синең белән кагыйдәләргә күчәргә әзер. Мин сиңа кагыйдәләрне сөйләп китәм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, дустыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Башлыйбыз? Башлыйк. Киттек. Беренче сорауга күчәбез. Барлык мерч элементларының суммасын кушкач, нинди сан килеп чыга? Саннар.
Әйме? Әйе. 65,600, 65,620, 65,630, 65,640. Әйтергә дә авыраймы? Әйе. Барысын шутладық, барысын санадық. Элементларның Әйе. гомуми Футболкаларда, блокнотларда, анда бар стикер пак, әйме? Әйе. Анда бар білезіклер, Анда соннар бармы? худилар. Саны түгел, суммасы. Бәясе, әйе. бүтін бәясен. Әйе. Кушсак. Гомумән, менә бу мерчны, үзенең мерчны булдыру, кемнең Әйе. идеясы? Сиңа килдеме әллә синең дусларыңа килеме бер? Жоқ, өзіме келді идея. Чтоб концертларда сатырған нәрсін өзіміздің тыңлаушылар, язушылар, язылушылар біздің мерчта ерсінлер үшін. Әйе, менә ул матур. әйе, матур күренеш тә. Аннары соңында синең ул футболкаларда, худиларда анда синең җырының сүзләре дә бар. Әйе, Әйме. алар Менә ул күбесе жыр белән бәйле. Әйе, бик оригинал ансы да. Рахмәт, бик зур. Рахмәт. Ярый, инде сорауга килгәндә, нинди җавап дип уйлыйсың? Кайсы җавапны сайлыйбыз синең белән? Мында наугат кына әйтсәм инде. Әлбәттә, безгә шул кирәк. Кайсы җавапны алабыз? Беренче җавап. Беренче җавапны алдык, һәм инде дөрес җавап. Түгел, икенче җавап. Дөрес иде. Әйе, менә әгәр дә барлык мерчыңнан элементларын сатсаң, шәпләп 65,620 сум ала аласың. Тырышырга кирәк алайса. Әйе, тырышырга кирәк, ә без синең белән күчәбез дөреслеккә килгәнмәгә. Раил, беренче булып нәрсә сөйләбез? Дөреслекме, гамәлме? Дөрестлек булсын. Дөрестлек булсын, әйме? Сине шәхес буларак башlasыбыз килә. Әйме? Мин сиңа хәзер 7 сорау бирәчәкмен. Син әлеге сорауларга озын итеп тә җавап бирә аласың, кыска итеп тә җавап бирә аласың. Ярыймы? Ярый. Киттек. Ләкин инде бу дөрес булырга тиеш, синең хакта дөрес булырга тиеш. Дөрестлек булырга. Ачык, әйе. Ачык дип җавап бирә кирәк. Киттек. Димәк, менә бу сораудан беренче сорау. Үзеңне кайчан соңгы тапкыр ялгыз хис иттең? Ялгызлык сиңа ничек тоела? Әйе, менә шуны сорау. Әле бу беренчесе генә. Ялгызлыкны бик еш хис итәм. Белмим нигә. Чөнки бер үзем булырга яратамдыр. Мин ялгызлыкны начар нәрсә дип санамыйм. Чөнки ялгызлыкта ничектер шигырьләр дә, җырлар да языла, эшләр дә эшләнә. Беркем дә камашауламый ул яктан. Менә мин теге аңлыйм. Күп кеше ялгыз булырга яратмый, була алмый. Һәр чак берәр кеше кирәк янында. Авыр булган вакытлар була инде ул, ләкин аны да үтеп була. Эшкә чумсан. Шул менә эш белән онытылсаң, үтеп әйе, анда үткәреп була. Беркем дә белмәгән хобби, ул нинди? Минем хобби инде. Әйе. Ай, беркем дә белмәгән нәрсә калмагандыр инде. Бүтән нәрсәне сөйләп баргач. Берничә тапкыр менә теге картина по номерам дигән бар бит. Шуны ясарга ярата идем. Үзем булганда мин гел эшлим инде. Китап укыйм, я инглиз телен өйрәнәм. Я яңа җыр өйрәнәм. Я видео төшерәм. Әйе. Компьютерда эшләп утырам шундый. Ә соңгы укыган китабың нинди булды? Хәтерлисеңме? Әйе. Бузунов дигән профессорның «Всем спать». Барсында да йокларга дигән. Йокы турында. Чөнки мин Алтайда булдым. Алтайда Бузуновның мастер-классы булды. Ул сомнолог инде, зур кеше, Мәскәүдән. Теге йоклау турында бик акыллы, файдалы әйберләр сөйләде. Шуңа күрә аның китабын укып китергә булдым. Мин укырга яратам. Минем теге телефонда да электрон китаплар бар. Электрон китаплар бар. Мондый китапны да укырга яратам, шын китапны. Сиңа әйтелгән иң яхшы киңәш нинди булды? Иң яхшы киңәш. Бәлки әти-әниләрең, бәлки әби-бабаларың, бәлки дусларың, укытучылар. Әбиләр гел ял иттеләр инде. Мин бик күп эшлим. Менә шундый киңәш булган иде. Башыңны катырма, күп эшләмә. Там башым китәр дигәннәр иде. Шуңа күрә күбрәк ял ит, теге пауза ал. Әйе. Эш белән үзеңне батырма, дөрес әйтәләр. Киттек, димәк, 4-нчесе. Кушаматың бар идеме? Бар иде. Ничек дә әйтәләр иде әле? Татарча сын белмим. Русча ракета була. Ракета була? Әйе. Исемем Раил булганга ракета дип йөртәләр. Әйе, шулайдыр. Ул узак булмады. Берничә класс кына, шул 8-нче, 9-нчы классларда. Ярый, димәк, Раил ракета. 5-нчесе, мәктәп еллары ничек итеп исеңдә калды? Мәктәпне яратмый идем.
Шулай менә Мәктәп вакытларын яратмыйдым. Менә мәктәп бар иде һәм бүтән тормыш калган сәгатьләрем көн ичендә. И ул калган сәгатьләремдә мин музыкаль мәктәпкә йөридем, сәнгать мәктәбенә йөзәргә йөридем. Да биргә дә әзрәк йөридем. Шуңа күрә иң яраткан вакыт ул мәктәптән сынайды. Мәктәптә үземә урын таба алмыйдым. Ничектер ул хәзер күңелле дә түгел иде. Бик күп кеше андай җирләрне яратмый. Шуңа күрә күбрәк музыкаль мәктәптә үстем дисәк була инде. 2 тапкыр бетердем бит инде үз вакытында. Шуңа күрә Ләкин баян классларында яратмыйдың. башында яратмыйдым бәләкәй булганда. Аннарсын инде кирип киттем, шумдым музыкага бөтенләй. Сине нәрсә ачуландыра? Ачуланганда син нинди кеше? Ачуландыра, менә минемчә булмаганда төрле хәлләр. Менә планлаштырасың, эшлисең и минемчә килеп чыкмый. Аннары кешеләр дә комачаулаганда шунсын ошатмыйм тоже. Менә үз эшем белән шөгыльләнәм. Берәрсе шалтыратып ала кирәк булмаган вакытта. Илһам килгән булганда бәлки әйме? Әйе. Менә көне буе шалтыратмыйлар, и син Кирәк булмаганда җырны яздырырга утырдың, шалтыраттылар. Ансы инде мелочи, русча дигәндә, була торган хәлләр. Бүтән яктан барсы да яхшы. Ярар. Без икене таптык, әйме, ике сәбәпне. Ярый, һәм инде соңгысы үзеңдә иң яратмаган сыйфатым. Сыйфатым? Ашыгыдыр инде. Ашыгасың. Әйе. Бәләкәй чакта ул теге яшүсмер вакытта ныграк иде. Ул сыйфатым хәзер инде әзрәк тынычланып киләм. 30-га җиткәндә. Ләкин кай вакыт менә ашыгу комачаулый үземә. Чөнки мин теге кайнар кан белән тизрәк моны эшлисем килә. Ул килеп чыкмый. Или ашыгып үземдә теге начаррак эшлим үземә. Я Ашкан ашка пешкән. менә тәккә генә димиләр. Шул безнең арабызда кайбер кешеләр теге ашыгырга яратмый. Мин дә шуны әйтмәкче идем. Менә бит бар әле ашыгырга яратмаган кешеләр. Алар белән теге яна, әйдәгез эшлик, әйдә планлаштырыйк, барыйк. Кеше ул кай вакыт әкрен генә теге барасы да килми, эшлисе дә килми. Тормознутые. Тизрәк дип әйме аларны итерәсе килә. Әйе шул. Ярый, димәк, әгәр дә Раил белән эшлисез икән, сездә кызыкканлы булыгыз. Әйе. Киттек, күчәбез киләсе сорауга. Рәхмәт, бик зур син инде әзрәк ачтык. Күчәбез. Синең бик популяр сәхифәң бар. Чатрулетка ул әйме YouTube-та инде бу. Менә шул сәхифәнең 3нче чыгарылышында беренче булып син инде җырладың. Әйе. Гитарный булды бит инде булса. Чыгарылыш. Әйе. Әйе. Юк инде каян белим. Менә бит. Луна не знает пути, малолетка, не уйду, Кассандра. Ул вакытларны искә алсак, алар әлеге җырлар барысы да шул вакыттан. Әйе, мин ул вакытта менә радиода яңгыраган чартларда булган җырларны күбрәк инде җырладым. Җырлый идем, әйе, башкара идем. Хәзерге вакытта гына ул мин күбрәк теге иске җырларны алып эшкәртәм, җырлыйм. Теге вакыт белән эшкәртелгән җырларны, проверенный временем. Менә бу җырларны инде мин беләм. Хәзер дә җырлап китә алам, ләкин менә 3нче вариантны мин беренче булып җырламаганмын дип уйлыйм. Бу минем җырым. Әйе. Бүтән җырлар менә Кассандра булсын дип саныйм. Әйме? Әйе. Алабыз җавапны димәк. Һәм дөрҗә Луна не знает пути. Беренче булып шул җырны җырладың. Анда синең чатрулеткага эләкте 2 кыз, алар баралар иде урамда, һәм син аларга җырладың. Шаттылармы? Шаттылар. Әлбәттә. Син бөтен минем видеоларны карап чыктыңмы? Син инде үзеңә нилси дип әйтмәкче идем мин. Бөтенесен түгел инде. Ярый, күчәбез дөреслеккә кәгамәлгә. Нәрсә сөйләбез? Дөреслекме инде? Тагын бер дөреслеклек. Әгәр дә син, тагын бер кагыйдә дуслар, әгәр дә син 2 тапкыр дөреслеклек сөйләсәң икән, 3нчесе гамәл булырга тиеш. Ярар, шулай булсын. Дөреслекне сөйләдек, сиңа дөреслеккә сорау бирәм. 30 яшеңә кадәр иң зур киремең нинди булды? Белмим инде, бер юлы дисәң, акча турында сөйләргә ярамый ул. Ничек ярамый?
Яр, қара, менә син хәзер безгә әйтәсең, әйме? Әйе. Шул зур сумманы безгә әйтәсең, һәм ул зур сумма сиңа икеләтә, эшләтә тагын кайтачак. Мөхәйләкәрсин. Әлбәттә. Минем эшемә шул кирәк. Миллион булсын. Миллион булсын. Әйе. Вау! Ул керем каян килде? Нинди проект? Бәлки проекттыр, бәлки концерттыр, бәлки Концертлар, чатрулеткалар. зур концертлар үткәрдек. И шуның менә теге общий сумма дисән була. Әйе. Иң кыйммәтле сатып алган әйберең нәрсә алайса? Менә бу 30 елыңа кадәр, 30 яшеңә кадәр булган. Инструментлардан кала миңа калса, инструментлар бик кыйбат, хәзер тайны. Менә алардан кала. Үзеңгә генә алган. Шәхсән үзеңә алган әйберләр. Ну, квартирадыр инде. Фатир. Шәп. Котлыйм. Рәхмәт. Афәрин. Фатир алу, әлеге көндә фатир алу, ул бик зур эш. Ну да. Әйе. Афәрин. секретларны беләсез хәзер. Әйе. Синең җырың бар, үзеңнең җырыңа не влюбляйся, әйме? Ул җыр бик популярлашты. Не влюбляйся, я не твой герой. Будет больно, не тревожь покой. Шул җырга син әле кавер конкурсында эшләдең. Әйе. Менә шул конкурста хайлайтка карасак инде, ничә кеше катнашты икән? Ага. 41, 42, 43 яки 44. Күп кеше катнашты инде. Әйе. Сез гел менә шулай ясыйсызмы? Әйе. Да. 42 я 44 дип уйлыйм. Нигәдер. Подсказка аласың килми? Юк, 42. 42. Ага. Түгел. Түгел, әйе. Ярый. Алдык җавапны һәм бер җавап. Түгел 43. Эх. Син инде 2 тапкыр дөреслекне сөйләдек. Хәзер сөйләбез гамәлне. Мин сиңа үзем гамәл әйтәм. Хәзер сиңа менә нинди бирәм? Синнән 5 көй. Без көтәбез 5 көй. Һәм инде сез дуслар, әлеге көйләрне белергә тиеш буласыз, һәм инде комментарийларга язырга тиеш буласыз. Беренче көй нинди булыр икән? Бик матур. Икенчесе нинди булыр икән? Икенчесе менә мондай булсын. Ярый, икенчесе булды. Мин баш ям. Һәм өченче җыр. Өченче көй. Өченче көй. Бәлки татарча. Шәп. Өченчесе булды. Дүртенчесе. Так, дүртенчесе. Әйдә, 2 җыр үзеңнеке булсын. Әйме? Әйе. Рандомны 2 җыр үзеңнеке. Һәм дуслар, сез шулай ук белергә тиеш. Беренчесе нинди булыр икән? Калса беләшәкләр һәм инде тагын берсе. Мелодия белән уйлап булмас. Сходу. Әйдә җырлыйк.
Дүртесе мелодия гына. Дүртесе мелодия гына, бишенчесен инде рәхәтләнеп җырлыйбыз. Китмә дием, син китәсең, кил дием, син килмисең. Йөрәгемнең утта янып, көйләрен белмисең. Кал дием, син калмыйсың, китмисең, кил дием. Азапласаң да яратам, сөймим сине, димәме. Юкса, нам сине көндә төндә. Сөймәсәң дә шакыр йөрәгемне. Мине янтыңдасың башканы, көндәсең дип тапtыңманы. Шеп! Сиңа алкышлыйбыз. Инде дуслар, сез дә тыңлагыз барлык музыкаль мәйданчыкларда. ВКонтакте социаль эшләреңдә, кызыксынулар бүлегендә, анда синең хоббиларың бар. Әйме нәрсә белән син кызыксынасың? Әйе. Менә әлеге исемлектән кайсылары юк икән? Кайсысы юк? Успех дигән сүз юкмы? Гитарамы, музыкамы, ютубмы? Күз кыстык, дуслар. Димәк, ике дөрес булмаган җавапны алып атабыз. Беренчене һәм дүртенчене. Гитара юкмы әллә музыка юкмы? Гитара юк. Гитара юк дип уйласаң. Әйе. Ярый, мен калса син бик тиз җавап бирдең һәм син шатланасың. Алдык җавапны һәм дөрес җавап гитара юк, дөрес. О, җиткән. Шулай. Арслан псевдонимы астында куелган беренче видео YouTube'та буймы? Беренче видео кайчан чыкты икән? YouTube'та? 16-нчы елда. О, монда инде. Әлбәттә. Шулай ук. Әйе. Подстава. Миңа ул сүзне күп әйтәләр. Мин инде ияләштем. Шуңа күрә Матур Синең җавап саннар. 6 июнь. 6 июнь, 7 8 яки 9. Так, ну, истә инде минем 16 ел. Июньне дә хәтерлим бик яхшы. Ага, соның гына хәтерләп бетерәме? Да. 7 июнь булсын. Сайлыйбыз. Әйе, сөйләйбез. Ярар, сайладык һәм дөрес җавап түгел. 8 куелган. Әйе. Бу синең квартирник иде. Ул 6-сы төшерелгән. 6-сы булган һәм инде син 8 куйгансың аны. Раил, нәрсә сөйләбез? Дөреслекме әллә гамәлме? Теге гамәлдән һаман үзем әле кайтып булмады. Шуңа күрә дөреслек булсын. Әйдә, дөреслек булсын, әйме? 9 ай элек интервьюда син үзеңнең йөрәгеңне буш дип әйткән идең. Әлегә беренче чиратта карьерам дигән идең, җыр дигән идең, хәзерге вакытка ничә икән? Шулай ук җавап бирә алам. Беренче урында иҗат, карьера. Аннан соң гына мөнәсәбәтләр, әйме? әйе, аннан соң гына мөнәсәбәтләр. Ә синең йөрәгеңне фанатларың яулап ала аламы? Мәсәлән, син фанатың белән мөнәсәбәт кыра алыр идеңме? Бер яктан ул яхшы, теге кеше ярата, сине белә, әйме? Хөрмәт итә. Икенче яктан барыбер ишеткәнем бар, андай фанат белән тормыш кырып булмый, чөнки сине кеше ничектер бүтәнчә яратырга тиеш. Менә синең иҗатың өчен генә түгел, кеше өчен. Шуңа күрә бу тормышта төрлечә була инде. Ну, күбрәк юк дияр идем 80%-ка. Ну, 20%. Әйе, очракка калдырабыз, әйме? Әйе. Очрак ситуацияларга калдырабыз. Ярый, йөрәгең буш, фанатларың белән 20% очракта гына мөнәсәбәтләр кыра аласың, әйме? Ә инде өйләнергә әзерме син? Җитешеп барам бугай. Ишке теге Хис кичерешләрең белән инде әзерләнәсең, әйме? Әйе, шулайрак тоям. Әзер дисәм була инде. Озакламый әзер булам. Озакламый, Раил әзер була. Кызлар, сез дә әзерләнеп торыгыз. Рәхмәт бик зур. Киттек, күчәбез киләсе сорауга. Җырпыш батл шоуна син килдең Лейна белән, әйме, алар син дә катнаштың. Һәм инде шундагы гомуми нәтиҗә инде булды икән. 11-га 11, 12-га 12, 13-га 13, яки инде 14-га 14.
Анда әйттеләр бini. Әйттеләр әлбәттә, ие. Икебез дә бер урында булдык. Әлбәттә, ие, мин дә шулай итеп яздым. Нинди 11 нәтиҗә була? я 13 дип саныйм. 11 я 13 дип саныйсың, әйме? Әйе. Миңа калса сиңа уйлап бетерергә кирәк. Шалтыратабызмы соң? Әйдә Лайнага шалтыратыйк. Әйе. Әйдә Лайнага шалтыратыйк. Лайна бит бер сорауга да дөрес җавап бирмәде. Әйе. Лейна, сәлам. Синең булышуың кирәк. Теге җырпыш батылында нинди счет белән без бетердек, тәмамладык? 11-гә 11, 12-гә 12, 13-гә 13, 14-гә 14. Ничә вакыт бар? Акырым көт. Ну, 40 секунд. 40 секунд. Анда 1 минут içinde. Акырым. Анда әйтсәләр. Карый. Хәзер беләбез. Дүрткә дүрт бармы анда? Юк, 11-гә 11, 12-гә 12, 13-гә 13, 14-гә 14. Бармы әле? Мин столовыйда оқыйм бит. Бар әле. Тихо. Саска. Монтаж була ха. 3 минут. 3 минут уже. На монтаже 20 секунд. 12. Ого, все, рәхмәт, аңладым. Давай. Молодец, пока-пока. Ура! Белештек менә. Димәк- Менә мин уйлавымча икенче вариант. Икенче вариант, әйме? Әйе. Лайна әйтмәде сиңа бер нәрсә дә, димәк. А может ялгыштаймы? Бәлки ялгышкандыр. Юк, Лейна белән сөйләшкән дә юк бит. Әйе, шо. Юк, үзем белдем. Әйе, мөнәсәбәтләрегез килде генә, әйме? Киттек, димәк җавапны алабыз. Икенче вариантны син сөйлисең, әйме? 12-гә 12 һәм дөрес җавап. Әлбәттә, ул сиңа булышты. Аңа Шәп. әфәриннәр, әйе, сиңа да рәхмәт, шалтыраттык. Дуслар, дөрес җавап алдык. Килде китте шоуда. Безнең шундый кагыйдәләр. Без инде хәзер дөреслеккә гамәлгә күчмибез. Күчәбез киләсе сорауга. Киттек. Пока молодой клибын, син төшердең Дубайда. Анда Әйе. шүлдә булдыгыз, әйме? Һәм анда шундый бер кызыклы момент бар. Синең дә аяк киемеңнән кымны куясың. Әйе. Шәп. Менә шул кым кую, аяк киемнән кым кую вакыты ничәнче секундта башлана икән? Әйе. Ну, билгеле иде монда. Әйе, Кем аны әлбәттә, белә? синең менә шундый шар күзләреңне ясау безгә бик кирәк. Димәк, 53-нче секундмы, 54-нче секундмы, 55-нче? Шулай соңмы ул бит клипның 56-нчы башында. Не, бу клипның башы, ул синең 3 минут бара түгелме соң? Ну, 1/3 була бит инде бу. Әйе. 50 минут. Тык мимит анда Әйе. Сибә башлыйм. Менә шул сибә Секундлар башлаган. бара бит. Әйе, беләм, сибә башлаган вакыт. Менә шуны замедленно куеп, шәпләп, туктатып, карап утырдык. 115 тапкыр карап клипны. Мин башында нарасың ул клип әлбәттә, ул җыр әлбәттә әйләнде. Шәп. Әйе. Менә нигәдер бүген гел икенче Икенчегә, әйме? Тартыламы, е. Тартыласың. Ну, булачак беренче. Без икенче җавапны алабыз һәм дөрес җавап? Әлбәттә беренче. Беренче. Мин әйттем, ялгышырга кирәкме? Әлбәттә, син мине тыңладың. Рәхмәт, бик зур һәм без синең белән күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Мин сиңа биргән идем шундый бер бирем, әйме син килгәнчә, әле синең үзең турында фактлар әзерлә әле дип, әйме? Алар 5, 3-се дөрес, 2-се дөрес түгел. Әйе. Әйдә аларны әйтик тә, һәм безнең караучыларыбыз комментариядә шулай ук белерләр, инде кайсы дөрес түгел икән дип. 28 илдә сәяхәт итеп кайттым. Беренче факт. Сәяхәттә булдым, әйе, беренче факт. Икенче факт ул иң яратмаган ризыгым шигендер. Аха. Ярый. Аннары өченчесе булсын, биеклектән куркам. Аннары музыкада 21 ел. Һәм беренче җырымны 2010 елда чыгардым. Ярый. Менә дуслар, сезгә 5 факт. Шуның кайсысы дөрес түгел? Белегез. Раил, безнең тапшырыбыз ахырына килеп җитте. Сиңа ачык итеп җавап биргәнеңә бик зур рәхмәт. Инде тапшырыбыз ахырында без һәрбер кунагыбыздан сорыйбыз, безнең яшь буыныбызга нинди теләкләр әйтә алар икән дип. Синең теләкләр? Хыялларыгыз тормышка ашсын, спорт белән, физкультура белән шөгыльләнегез,
Сәламәт булыгыз, чөнки сәламәтлек беренче урында булырга тиеш. Әлбәттә. Яшь чакта без аңа карамыйбыз. Аннарсын менә минем үземнең миниск чыртылды Менә. аякта. Әйе. Шуңа күрә күрмәгәндә генә, ләкин мин үзем теге спорт белән шөгыльләнәм. Шуңа күрә бүтән яктан бик яхшы үземне тотам. Шуңа күрә яшьләргә дә шуны әйтәм. Спорт белән шөгыльләнегез, гел алга барыгыз, төшенкелеккә бирелмәгез, планнарыгыз тормышка ашсын, хыялланыгыз. Рәхмәт бик зур сиңа килүең өчен. Инде безнең кичкенә генә бүләгебез бар. Сабын. Менә шундый сабын. Кәнәфи генә. Шундый матур кәнәфиләргә утырып синең белән әңгәмәләр алып бардык. Инде менә бу кәнәфигә дә кара, безнең тапшыруыбызны исеңә алырсың. Зур Рәхмәт бик зур Сиңа килүеңә. рәхмәт, сорауларың өчен. Шәп булды. Рәхмәт бик зур. Дуслар, инде сез безнең Шаян ТВ YouTube каналына язылырга онытмагыз, комментарийлар языгыз, һәм инде әлбәттә лайклар куегыз. Без сезнең белән сау булашабыз. Дуслар, безгә бүген килде һәм китте Раил Арсланов. Сау булыгыз.